Жаштар дөньясына яқты нур шешкен Тукай. Халыкка ана телендә аң юлын ачкан Тукай. Дәрт теләкләрне җырлаган, хакыйкать ачкан Тукай. Бик вакытсыз гөлдәй сулып, аслына кайткан Тукай. Тукай, синең хак бәяңне сау чагыңда белмәдек. Безнең өчен җаның аттың, җырладың да сайрадың. Тәкъдир сине сынаганда күз яшыңны саумадың. Тик башыңа, үз башыңа, тәкъдириңә инандың. Нишен Тукай арабызда таң атканчы калмадың? Нишен Тукай калып янә юлбашчыбыз булмадың? Бүген мәтәм тотабыз без, ишет алмый үзеңне. Юклыгыңны бик тоябыз, хәтерлибез сүзеңне. Остазыбыз, шулпаныбыз, башыбызсың син Тукай. Юл күрсәттең яшьлеккә син шул өметсез көннәрдә. Бүген янә гөләмебез, юлбашчыбыз син Тукай. Бер чирактай күрдек сине без караңгы төннәрдә. Дәртле Тукай, моңлы Тукай, гомре тиңсез яшь Тукай. Халыкчы җан, шигырьләрнең урдасына баш Тукай. Синсең Тукай, калбебездә хак мәхәббәт яраткан. Синсең Тукай, рухыбызны халкыбызга караткан. Ышан Тукай, бүген халкың алды көчен кулына. Усал язмыш туктаталмас чыгып аның юлына. Акырганың, чакырганың синең эссез китмәде. Ах, кызганыч, күрә алмадың, гомерең вафа итмәде. Хөрмәт сиңа, халкыбызның сайып сөйгән Тукайы. Хакыйкатькә, хакка даим янып кигән Тукайы. Тарихыбыз бәйрәм итсен, сөенчеләр ясасын. Синдәй шагыйрьне үстерде. Тукаизм яшәсен. Тукаизм яшәсен.